Ә мине бер төрле эш ялыктыра ди. Мин аның белән килешә алмыйм. Мәсәлән, минем көндәлек тормышымда бер төрлелек күп. Ләкин мин зарланмыйм. Тормышым кызыксыз түгел. Күңелсезләнергә вакыт юк. Мин һәр көнне бик иртә уянам. Озак йокламыйм. Торгач, юынам, киенәм, урынымны җыям да иртәнге аш ашыйм. Көнемне бер чынаяк кофе һәм сыр белән бутербродтан башка башламыйм. Телевизор каршына утырам да иртәнге яңалыкларны карыйм. Гаҗәеп бай тарихлы татар халкыбызның шәхесләре бик хисап. Алар безнең милләтебезне дөнья күләм таныта. Ирек Бахманов нәкъ шундыйларның берсе. Мин һәр вакыт дөнья хәлләрен белергә телим. Кайда нәрсә булган, кем кая барган, кем белән очрашкан, һәр нәрсәне беләсем килә. Аеруча сәясәт белән кызыксынам. Иртәнге яңалыкларны карагач, компьютерым янына утырам. Килгән хатларны укыйм, яңалык сайтларын карыйм. Менә бер елга якын мин интернет аша Талия исемле бер кыз белән хат алышам. Хәерле иртә, Талия. Хәлләр ничек? Мин гадәттәгечә иртән язам. Бүлмәдәшләрем йокы чүлмәкләре. Алар соң торалар. Торгач җыенырга, иртәнге аш ашарга вакытлары калмый. Ашыга-ашыга юыналар, киенәләр. Укырга без өчәү китәбез. Университетка гадәттә автобус белән, ләкин кай вакыт җәяү барабыз. Төшке ашны без университет ашханәсендә ашыйбыз. Нәрсә аласыз? Мин токмачлы аш, чәй һәм эш пешмәк алам. Дәресләрдән соң кем кая китә? Джон көн саен диярлек китапханәгә бара. Тырыш егет ул. Антон саф һавада йөрергә ярата. Шуңа күрә ул өйгә җәяү кайта. Җылы көннәрдә паркта китап укырга да ярата. Ә мине эшкә урнашты. Ул эшкә йөгерә. Дүшәмбе һәм сишәмбе көннәрендә дәрестән соң мин өйгә кайтам. Чәршәмбедә мин спортзалга йөрим. Пәнҗешәмбе көнне Джон белән очрашабыз. Ул миңа инглиз телен өйрәтә, мин аның белән татарча сөйләшәм. Икебезгә дә файдалы. Кичен барыбыз да өйгә кайткач ашарга пешерәбез. Джон оста пешерә. Антон белән без булышабыз гына. Ашарга. Шаярам инде. Җомга һәм шимбәдә өйдә утырасы килми. Без кинога, концертка, кафега барабыз. Яки саф һавага чыгабыз. Мәсәлән, үткән атнада шимбә көн шундый матур иде. Барыбыз бергә Аккош күлендә чаңгы шудык. Күңелле булды. Аккош күленнән кайткач, Әминәнең әнисе безне кунакка чакырды. Чәй эчтек, кайнар кыймак ашадык. Тәмле булды. Егетләр, авыз итегез. Ә бу татарча ничек була? Кыймак. Тәмле кыймак. Кыскасы, көннәрем менә шулай үтә. Бер төрлелек турында уйларга вакыт юк.